айырып болмай тоқайна. Язда келген, язда ол янған. Язын, келешегі барда нешек кетсін, нешек юғалы алсын дүниядан. Кімлер күтмей ұшанылар, гүллер, ешірулер берген бойына. Язда, қадырлықтан, келешектен, мүмкін түгіл айыру тоқайна. Яздан айырып болмай тоқайна. Яздан айырып болмай тоқайна. Яз апрель Ғабдулла Тоқай. Әлеге сүзләр бала шақтан біздің көңілләргә уйылып қалған. Гадәттәбешә быйыл да Ғабдулла Тоқайның туған көне уңайыннан мәктәпләрдә һәм балалар бакчаларында төрле шаралар узды. Шундый бер җылы шигърият бәйрәмен безнең төшерү төркеменә дә карап кайту насыйп булды. Қазанға алдымызда бит қазан қырылай дилер жырлағанда кейішін тауықлары жырлай дилер Гершонда тумасам да мен біраз тұрған едім жерні азмас тұрмала шешкен едім ұрған едім 36-нчы тылсымлы сарай балалар бакчасы туган тел атналыгын быйыл менә шулай шигърият бәйрәме белән беренчеләрдән булып башлап җибәрде. Яздан айырып булмый тукайны дип исемләнгән чара балачак иленә алып кайтып кына калмады, ә язның бөтен матурлыгын күрсәтте. Сабыйлар күңелендә туган тел, тукай шигырьләре аша милләткә мәхәббәт уятты. Тукай. Тукайдан соң татар әдәбиятына бик күп шагыйрьләр килгәннәр, ләкин аларның берсе дә аның бийеклегенә күтәрелә алмаган. Шуңа күрә халкыбызның горурлыгы булган Габдулла Тукайның тормыш юлын, иҗатын өйрәнү һәр вакыт актуаль булып кала. Хәтта балалар бакчасында да. Легендар Суанасы, Шүрәле, Кәҗә белән Сарык әкиятте бала белән Күбәләк, Гали белән Кәҗә, шагыйрьнең һәр шигырендә олы фәлсәфә, тирән мәгънә тәрбияви мизгелләр ята. Туган җиргә булган мәхәббәт, табигат фасылларына караш һәммәсендә без Тукай китаплары аша танып беләбез. Аналарга булган хөрмәтне күрсәтүче туган телгә мәхәббәт кабызучы бишек җырыгына да ни тора. Әйе, Тукайның иҗаты еллар узгач та актуаль булып кала бирә. Тәрбия, әхлак төшенчәләре дибез икән без әлеге бөек шәхеснең иҗатын иң элек олыларга белергә тиеш. Аеруча туган тел турында сүз алып барганда. Менә шуның өчен 36-нчы балалар бакчасында быел туган телем иркә гөлем проекты башлап җибәргәннәр дә инде. Алар моңарча да милли мәсьәләгә тирәннән карап, туган телдә чаралар еш оештыралар иде. Быел исә аеруча әһәмиятләрен булдырганнар. Безнең тылсымлы сарай балалар бакчасында бер яңа матур проект эшли. Ул туган телем иркә белем дигән исем астында уза. Бу проект кысаларында төрле яңа форматтагы матур чаралар уза. Шуларның бер нишәсен әйтми китү мөмкин түгел. Безнең балалар бакчасында һәр татар гаиләсенә матур татар балалар китабы дигән тема астында зур акция уза. Шушы акция үткән көннәрдә 100 татар гаиләсе үзләренең сабыйларына матур татар китапларын бик сөенеп сатып алдылар. Чыннан да, менә шушы балаларга карап, без үзебезнең яшәешебезне Тукай гомеренә тиңлибез. Шуның белән үлчибез дип курыкмыйча әйтеп була. Татар халкы яшәсә, Тукай сүзе яңгырар. Аның өчен сабыйлар күңелендә туган телгә мәхәббәтне шигырьләр, халык иҗаты аша уятырга кирәк. Вакытлар узган саен Тукайның бөеклеген, иҗатының нихәтле тирән һәм нәфис булуы, илаһи куәте, рухи матурлыгы тирәнрәк ачыла бара. Әйе, Тукайны без олылыйбыз, зурлыйбыз. Татар милләтен, татар җанын, татар телен саклыйм дисәң, Тукай рухын, Тукай мирасын сакларга кирәк шул. Аңлый белергә кирәк. Тукай
үзенчәлекле тылсымлы күпере. Аның шигырьләре, әкиятләре аша без яшәргә өйрәнәбез. Бик шагыйрь Рәүз Габдулла Тукай мирасы тәрбия өлгесе. Шуннан да кичкенәдән Тукай шигырьләрен, җырларын тыңлап үскән балалар киләчәктә акыллы, мәрхәмәтле, кешелекле булалар. Кичкенәдән мин үземдә балаларыма шушы бишек җырларын җырлап, аның тәрбияви әкиятләрен сөйләп үстердем. Бүгенге чарада бик ошады. Бу чарада сөйләнгән шигырьләр, җырлар балаларның күңелендә гомерлеккә калыр дип уйлыйм. Үзебезнең татар халкының гореф-гадәтләрен искә алу, онытмау яхшы. Шундый мероприятиеләр дип әйтим инде, күбрәк булсын мәктәпләрдә дә, садикларда да шулай күбрәк булса инде, татар теленең гореф-гадәтләре югалмас дип уйлыйм инде. Габдулла Тукай белән ана теле хәзер синоним буларак та яңгырый. Нәкъ менә аның шигырьләрен ятлап балалар теленең үзенчәлеген тоемлый. Татар тормышы белән таныша ала. Татар әдәбияты тарихына Тукай яңа милли поэзияга, заманча татар теленә нигез салучы бик шагыйрь буларак керде. Шагыйрьнең иҗат эшчәнлеге 8 ел гына дәвам итә һәм ул 27 яшендә вафат була. Үзеннән соң 10 меңнән артык шигъри юллар һәм 50 биткә якын проза әсәрләр язып калдыра. Ничә яшьтә булсак та, без аларны әле дә яратып башкарабыз, хәтердә саклыйбыз. Тукайның шигырьләре инде кичкенәдән тыңлап үскән, әкиятләрен тыңлап үскән буларак, аның әле менә бишек җырын Тукайның бала үземнең ике балама да кичкенә чактан ук җырлап үстердем. Әлли мәлли дәр бу мәдрәсәгә китер бу тырышып сабак укыгач галим булып җитәр бу тырышып сабак укыгач галим булып җитәр бу менә шулай якын ул безгә Тукай. Зурларга да, кичкенәләргә дә. Татар әдәбияты һәм мәдәнияте тарихында Габдулла Тукайның алыштыргысыз дөньясы бар. Шагыйрьнең шәхесе һәм иҗаты инде менә гасырдан артык әдәбият һәм сәнгать белгечләренең игътибарын үзенә җәлеп итеп килә. Җәлеп итмәслек тә түгел, чөнки Габдулла Тукай шигърияте үзе яшәгән һәм аннан соңгы дәврләрдә күп әдипләр өчен рухи маяк, илһам һәм акыл чаганагы булып торды. Тукай мотивларында күпме буын тәрбияләнде. Әйләнә-тирәнә шигырьләре аша аша алды. Аның китаплары безне матурлыкка, яхшылыкка өйрәтә. Шәфкатьле, гадел, кыю булырга өнди. Туган тел җыры исә Тукайның бөеклеген ачып сала торган төп бизәк булып тора. Тукайны дигән тапшыруыбыз менә шуның белән ахырына да якынлашты. Мин Филүзә Хәмидуллина сезнең белән саубуллашам. Быелгы язлар, шатлыклар һәм куанычлар белән бергә күңел җылысы да алып килсен иде. Зәңгәр экраннарда янә очрашканга кадәр. Килә язлар, китә язлар. Һәр ел саен үзгәрелә, үзгәрелә. Һәр ел саен Тукай гына яп-яш хәлдә килә безгә. Урам ташларыннан эзләмәгез. Тукай баскан утлы эзләрне. Йөрәкләрдән аны сез эзләгез. Йөрәкләрдә Тукай сүзләре.